кенә торганда капланды туманга бар һава. Кар ұша, кар себрелә, кар кытрына һәм кар ява. Кар бәрә йөзгә рәхимсез күз ачып булмый карап, һәр кара нәрсә, бүре һәм һәр маяк булды карак. Карны җиңгән күк, төшә җиргә тынык ай яктысы. Ай да куркынган шикелле, бер сары, бер ак төсе. Көн буе яткан иде, үлгән җылан күк, юл тыныч. Чыкты соң кайдан, адаштыргыч буран, бу куркыныч. Әллә ышкынганмы балдан кафта арты җеннәре, я тишелгәнме Ходайның бехисап зур мендәре. Кар булып җирдә очамы ушбу мендәр җиннары, йөгрешеп җан алуым әлләм, кафта арты җеннәре. Сукранам мин, кар арасыннан карый да ай килә. Мин фәкыйрь михнәттә, гүя шарлагыннан бай килә. Габдулла Тукайның «Буран» дигән шигыре бүгенге һава торышына бик туры килеп тора. Республикадагы хәлдә безнең чыгарылышның төп темасы булачак. Исәмесез, эфирда Татарстан хәбәрләре, алар белән мин Фәнис Камал таныштырам. Көннең генә түгел, атнаның төп вакыйгасы Татарстанда икенче тәүлек көчле буран котыра. Мондый хәлне синоптикларда, юл хезмәткәрләре дә, озак еллар машина йөртүчеләр дә хәтерләми. Республиканың кайбер районнарында аеруча көньяк чыгышында айлык норманың 120% кадәр кар яуган. Бүген Казанда буран планы игълан ителде. Башкала аэропортын тулысынча ябарга туры килә. Шәһәрдә транспорт бөкеләре 10 балга җитә. Татарстан аша узучы барлык федераль трассаларга машиналарны чыгармадылар. Юлда калганнарын бу тоткыннан азат итәргә туры килде. Рания Абдрахманова иртән хәлне бәяләр өчен ТНВдан зур юлга кузгалды. Без хәзер Мәскәү районында һәм безгә М7 трассасына чыгырга кирәк. Иң якын юл Киров районы аша. Навигатор 14 чакрым дип күрсәтә һәм әлеге араны без 33 минутта узырга тиеш. Восстание урамындагы Бujrada ук бөкегә эләктек. Эш полосы сәгатенә 10 чакрым тизлек белән генә бара. Монда җиңел машиналарда, җәмәгать транспорты да тукталган. Кәләтә маршрутны эшләгән узабызмы? Бүген? Бүгендер. Чист тартылмаганмы юллар? Юк. Бөкеләрнең бер сәбәбе кардан чист тартылмаган юллар булса, икенче сәбәбе юл транспорт хәрәкәтләре. Казанның Горький шоссесында булай да хәрәкәт катлаулы. Бүген менә Можайск урамы белән киселештә авариядә килеп чыккан 3 машина бәрелешкән. Дороги вообще не чищены. Юллар кардан чистартылмаган, шуңа авария килеп чыкты менә. Рено өлгерәм дип кызылга керде, тик өлгермәде. Я уже катаюсь с 5 утра. Иртәнге 5-тән бирле юлда төядем дә бушатырга бара менә. Барып җитәмме юкмы белмим. Эш төнгә бетсә ярый. Юлда кар бик күп. Мин как бы этот үземчә башымда эш буенча барам да и бик сизелми дә барам шунда план буенча и нормально. Как-то шулай инде, прям җылысылар килми. Тәгәрмәчләр бер урында әйләнеп тора ди машина йөртүчеләр. Сергей Асадчий бүген иртән 2 тапкыр баткан. Хәзер көпчәгенә шылбыр куерга булган. Везде проблемные участки в городе, не только в городе. Шәһәр буйлап та трассада йөрергә авыр. Тәгәрмәчләргә шылбыр урнаштырырга туры килә. Башкача булмый. Тагын да яхшырагы өйдә генә утыру. М7гә таба юлыбызны дәвам итәбез. Залесный бистәсенә кадәр гадәттәгечә чыктык. Бөке юк, тик юл кырыенда йөк машиналары тезелеп тора. Чөнки М7 трассасына кертмиләр. Кардан чистартучы махсус техника да очрады. Бөкенең иң зурысы Яшелүзән районында булып чыкты. Без хәзер М7 трассасында, федераль юлның Яшелүзән районындагы өлешендә. Һава шартлары сәбәпле биредә йөк машиналары хәрәкәте туктатылган. Шул сәбәпле дистәләрчә чакрымга сузылган бөке хасил була. Әлеге бөкедә меңләгән машина һәм буран аркасында аның очы да, кырые да күренми. Бер суткында торабыз, ашарга да юк, помощь да юк, бернинди дә. Без инде тәүлек буе кар капкынында ди Радик Рамазанов. Ул Чувашиядән Казанга йөк ташый. Без барабыз Казанга гына, вот Казанда менә выгрузка. Хотя бы Казанга кертсәләр и базга барып җитеп, хотя бы анда хотя бы ашарга җылыда утырга, монда юлда түгел. Трассада юл билгеләре дә, тамгалары да күренми. Анда-монда кар салган. Кичәгә биттән бирле кайтып киләбез инде Казанга. Шулай биттән бирле утырабыз. Безопасность ягында нормально. Дөрес. Сем аварияда утырганчы, шулай утырга. 15 еллар эшлим, булай утырган юк әле, беренче тапкыр. Бер карасаң, без хәзер йөк машиналары парковкасында сыман. Әмма бу М7 трассасы һәм ул хәзер менә шушындый халәттән. 3 полосада йөк машиналары белән тула. Әле бер ярты сәгатьлек кенә җиңел машина белән менә бу кырыйдагы сул як полосадан узып булай да, әмма хәзер йөк машиналары
ул баласага да тулды. Дұрыс эшләмиләр инде алар. Бу дорожный положениега алар килергә тиешләр иде. Алла сакласын, бер үткүз булса, допустим, пожарный да үтә алмый бит инде. Бүген 4-нче яртыда М7 трассасының ябылган өлешләрендә хәрәкәтне ачтылар. Шулай да гомумән алганда бу көннәрдә ылы юлга чыкмауын хәерле. Рания Абдрахманова, Гаделмин Дубаев, Яңа Гасыр каналы. Бүген иртүк хөкүмәт йортында узган гадәттән тыш хәлләр буенча комиссия утырышында да төп тема буран иде. Анда барлык хезмәтләрнең җитәкчеләре, видеоэлемтә аша район башлыклары катнашты. Һәл катлаулы диләр. Коммуналь хезмәтләргә кар туктаганны көтеп тормыйча урамнарны чистартырга кушылды. Гадәттән тыш хәлләр килеп чыга калса дип, республика буенча 2000-нән артык техника һәм 8000-гә якын кеше дә әзерләнгән. Табигать сынауларына ничек бирешмәскә бу хакта Фирүзә Мәҗитова. Алексеевск Чистай трассасы бу. Машиналар буран капканында кала. Карның туктаусыз явуы, көчле җил йөртүчеләргә хәрәкәт итәргә комачаулый. Республикадагы юлларда менә шулай туктап, кар астында калучы автомобильләрнең исәбе-хисабы юк. Чакрымнарга сузылган бөкүләр хасил була. Башкала урамнарында алар 10 балга җитте. Такси бәяләре 1600 сумнан артып китте. Чистартылмаган Казан урамнары һәм чакрымнарга сузылган бөкүләр бүген эшкә барганда казанлыларның төп проблемасына әйләнде. Явып торган кар белән ничек көрәшергә? Иртәдән хөкүмәт йортында шул турыда сөйләштеләр һәм коммуналь хезмәтләргә бурычларны билгеләделәр. Сегодня проводим КЧС. Обстановка сложная. Бүген төн тыныч булмаган. Бу хакта Рөстәм Нигъмәтуллин җитәкчелегендәге гадәттән тыш хәлләр буенча комиссия утырышында сөйләделәр. Атлантик циклон барлык коммуналь хезмәтләрне дә көчәйтелгән эш режимына күчәргә мәҗбүр итте. Бүген төнлә Арча, Саба, Тәтеш, Яшел Үзән районнарында җил секундына 24 метрга кадәр җиткән. 15-ннән алып 2 тәүлек эчендә республикада кар айлык норманың 70% кадәр яуган. Республиканың көнчыгыш районнарында шушы көннәрдә явым-төшем айлык норманың 80% кадәр, кайбер урыннарда 2 тапкыр күбрәк яуган. Буран турында кисәтү игълан итеп тараттык. Буранның тынмавы, көчле җил чыгу аркасында Татарстанда юлларны ябарга мәҗбүр булдылар. М12, М7 һәм башка федераль трассаларда районнар арасында да йөк машиналары һәм маршрут автобуслары өчен хәрәкәт туктатылды. Авыл араларында ябылган участоклар бар. Транспорт министры приказ белән юлларны япканны хәтерләмим ди. Шуның өчен юллардагы хәлләр бик начар дип әйтик. Ләкин эшләр бара, эшләнеп бүген 718 единиц техника эшли юлларыбызда. Шулай итеп, М7лар, федераль юллар безнең легковой машиналарга ачылып бетте. Ләкин bütün federal yollarda М7'de Р-239, Р-241, то есть Оренбург, Ульяновск yolları, алар bütünüsü de bugün prikaz boyunca jabılgan. Şoшы халыктан да сорыйм, бүген бик нык кирәк булмаса, легковой машина белән дә юлга чыгарга кирәк түгел. Казан халыкара аэропортыннан көне буе самолетлар очмады, рейсларны да кабул итмәделәр. Уфа-Казан маршруты буенча очучы самолет 2 тапкыр килеп безнең полосага утыра алмыйча кабат Башкортстанга китәргә мәҗбүр була. Шулай 15ләп маршрут кичектерелгән. 8000гә якын пассажирны башкала кунакханәләренә урнаштырдылар. Погода серьезная, штормовое предупреждение действует. Бары бер кар ява дип юлларны чистартмыйча тормаска. Коммуналь хезмәтләргә шундый бурыч куелды. Трассаларны да, авылларга керүче юлларны да башкала урамнарында җыештырырга кушты Рөстәм Нигъмәтуллин. Касается всех дорог, всех подрядчиков. Вот завтра там будет окно, не будет окно. Пусть напрягаются в круглосуточный режим, пока дорога не проездная, чтобы там никто не расслаблялся. Казан җитәкчелегеннән ул буран планын кертүне таләп итте. Шунсыз шәһәрне тиз генә чистартып бетереп булмаячак. Киңәшмә тәмамланып берничә сәгать узуга Казанда ул режим игълан ителде. Димәк, урам җыештырырга 800 дана техника чыгара башлыйлар. Сегодня ночью на уборке дорог бүген төнлә Казан урамнарында 343 берәмлек техника эшләде. Узган тәүлектә 12000 тонна кар чыгарылды. Иң беренче эш итеп машиналар күп йөртелгән магистральләрне, тукталышларны, тротуарларны чистартачакбыз. Көндез Автодор оешмасы М12 трассасында кар камалышында калган җиңел автомобильләр чыгарылуын хәбәр итте. Барлык машина йөртүчеләргә ягулык һәм җылыткычлар тәкъдим ителгән. Башка трассаларда калган кешеләргә дә ризык китерткәннәр. Хәзер юл читендә торган машиналар чистартырга комачаулый. Зима бывает, сложные снежные погодные условия. Кар бетми ул, әле тагын да явачак. Шуңа күрә юл читләрен чистартып, фураларны шунда күчереп куярга кирәк. Без аны бер көндә генә җыештырып бетерә алмыйбыз. То есть там же невозможно убирать.
Я еще скажу, коллеги, я вот, каждый год, что называется, зима, и каждый год это как первый раз. Юл тартучыларга көчәйтелгән график буенча буран беткәнче тәүлек буена эшләү бурычы куелды. Фәрүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Шистайда бүген машиналар қорлы су ішінде ерді. Ой башыннан шәһәрнең коммуналь тармагында икенче тапкыр җитди авария килеп чыкты. Хәл турында республика җитәкчелегенә дә хәбәр ителгән. Төзелеш һәм торак коммуналь хуҗалык министрлыгы бу мәсьәләне контрольдә тота. Бүген шәһәрдәге халыкның яртысы сусыз иде. Өстәвенә йортлар янына суны да даими китергәннәр. Шистайның кайбер урамнарында шушындый күренеш, машиналар йөзеп йөри, социаль шелтәрләр халыкның зары белән тулган. Прокуратура чара күрергә тиеш, шәһәр сусыз утыра. Урамнарда су җыелганлыктан кайбер урыннардан автобуслар үтә алмый, җәмәгать туклану урыннары эшләми. Үзеклекләр булмасын өчен су белән дәүләт оешмалары тәэмин итәргә тиеш. Барлык мөһим оешмаларны шәхси кулларга тапшырдылар да, менә нәтиҗәсен күрәбез. Юлларда су шәһәрнең 9 районындагы йортларда ул юк. Үзәк су үткәргечтә авария булган. Соңгы елларда Шистайда су белән тәэмин итү мәсьәләсе кискен тора. 2 атна эчендә инде икенче тапкыр аны бирү туктатылган. Су белән тәэмин итүче оешмада моны шелтәрләрнең искергән булуы белән аңлаталар. Өзеклекләр еш кына шул бер үк урыннарда килеп чыга. Узган атнада бу урында авария теркәлгән иде. Чуен труба шартлады. Андый диаметрдагы трубалар хәзер чыгарылмый инде. Үз көчебез белән эшләп куйдык. Әмма бик ышанычлы булмаган бераз су агып тора иде. Тагын шушы урында ук авария булды. Она оказалась не очень надежной, протекала немножко. Җирле җитәкчелек шелтәрләрне төзекләндерү проекты әзерләнә ди, әмма аны тормышка ашыру өчен каралган дәүләтнең матди ярдәмен су шелтәрләре өчен җаваплы оешма Шистай водоканалга күчерә алмыйлар, ул шәхси оешма. Димәк, мәсьәлә хәл ителгәнче халыкка су белән тәэмин итүдә өзеклекләргә әзер торырга кирәк дигән сүзме? Сегодня в городе Чистополе произошла очередная авария на сетях водоснабжения. Бүген шәһәрдә чираттагы авария, Шистайда яшәүчеләрнең күп өлеше сусыз калды. Махсус бригада өзеклек булган урында эшләр башкара. Бүген иртән район башлыгы Дмитрий Иванов халыкны сабыр булырга чакырды. Ремонт эшләре кичкә төгәлләнергә тиеш дип ышандырды. Белем бирү учреждениеләрендә кыска эш көне иде. Балалар бакчаларына су алып килү оештырылган. Шистайдагы хәл турында бүген Казанда хөкүмәтнең гадәттән тыш хәлләр буенча комиссиясе утырышында да сөйләштеләр. Силы средства есть, материалы имеются. Эш алып бару өчен эшчеләр дә материаллар да бар. Ул урынны казыйлар. Су күп җыелганлыктан эш кыенлаша. Магистральдагы аварияны бетерү өчен күп вакыт кирәк булыр. Моны турбаны казып алгач әйтә алабыз. Будет понятно, какое количество по времени устранения и дальнейшее заполнение. Шистайда булган хәл турында Рөстәм Миңнехановка хәбәр ителгән, ул бөтен оператив мәгълүматтан хәбәрдар. Республика рәисе йортлар янына цистерна белән су алып килергә кушты. Шулай ук мондый изеклекләр булмасын өчен су шелтәрләрен шәхси оешмадан дәүләт идарәсенә күчерү буенча тәкъдимнәр әзерләргә yüklәмә бирде. Гөлнар Сайфетдинова, Яңа Гасыр каналы. Казанда ритуаль хезмәткә бәя артырга мөмкин. Мәрхүмнәрне җирләү ни өчен кыйммәтләнә? Моның сәбәпләре турында Реальное время интернет газетасын укып белә аласыз. Янгыннарга каршы әзерлекне арттырырга, урманнарның санитар хәлен яхшыртырга һәм әлеге тармакны цифрлаштыруны дәвам итәргә бүген Урман хуҗалыгы министрлыгының коллегия утырышында Рөстәм Нигъмәтуллин шундый бурычлар куйды. Узган ел җәйнең эссе килүе бик күп проблемаларга сәбәпче була. Урманнарда янгын чыгу куркынычы зур иде. Моңа юл куймау өчен 196 көнлек махсус режимда кертелде. Ефәк күбәләге дә 50 000 гектар урманга зыян салды. Проблемалардан саклану өчен быел ниләр эшләнәчәк? Бу хакта Чулпан Касымова. Бу безнең урман фонды буенча мәгълүмати базабыз. Без аны 3 ел эчендә эшләп чыктык. Урман фонды турындагы бар мәгълүматта шушы цифрлаштырылган федераль системада саклана. Анда 7000дән артык документ кертелгән. 4000 урман кишәрлегенең шикләре турында да мәгълүмат бар. Әлеге мәгълүмати система буенча урманда барган барлык үзгәрешләрне күрергә мөмкин. Мәсәлән, галәмнән алган фотосурәтләрне чагыштырып, кайда нинди хукук бузулар булганын ачыкларга мөмкин. Быел урманнарны саклау федераль һәм экология ил күләм проектлары нигезендә урманчыларның техника парклары яңартылган. Заманча җиһазлар сатып алынган, яшь үсентеләр утыртылып, 3600 гектар мәйданда урманнар яңартыла, кырыган агачлар киселә. Төп проблемаларның берсе парсыз ефәк күбәләгенең күпләп үрчүе булды. Алар 50 000 гектар урманга зыян салды, агачларны яфраксыз калдырды. Әлеге кырткыч Нурлат, Әлки, Аксубай, Минзәлә, Спас, Бөгелмә, Лениногорск, Актаныш районнарына һөҗүм итте. Безнең яктан бөтен мероприятиялар ясалды. Рослесхоз каршысында бөтен обоснованиялар без барып
полностью защищать деп аны айттык. Истер шәйтә урманнарны янгыннан саклау эшендә көчәйтергә туры килде. Яздан алып көзгә кадәр 196 көнлек махсус режим кертелде. Премьер-министрның беренче урынбасары Рөстәм Нигъмәтуллин урманчыларга быелгы бурычларны билгеләде. Необходимо усилить подготовку к пожароопасному сезону. Быел янгынга каршы чараларны көчәйтергә кирәк. Халык белән сөйләшү, аларга урманнарда үз-үзеңне тоту кагыйдәләрен аңлату зарур. Шулай ук оешмалар белән эшләү мөһим. Иминлек таләпләрен арттырсыннар, кимчелекләр вакытында төзәтелсен. Урманнарны кырткычлардан саклау буенча да зур бурычлар йөкләнә. Узган ел республика урманнарында 300-гә якын хокук бузу очрагы теркәлгән. Урман фондына 47 миллион сумлык зыян салынган. Ә менә агачларны рөхсәтсез кисү очраклары кимәгән. Объем незаконных рубок снизился на 43%. Идел буе төбәкләрендә законсыз төстә агач кисү очраклары 43%-ка кимеде. Татарстанда 12%-ка. Сезнең республика барлык эш буенча диярлек алдынгы урында. Аны башкалар өчен үрнәк итеп куябыз. Татарстан урман хуҗалыгында 2500 кеше эшли, аларның уртача яше 43 ел. Кадрларны мәктәп схемасыннан үк әзерлиләр. Республикада 161 мәктәп яны урманчылыгы эшләп килә. Шулпан Касыймова, Ләйсән Сәитова, Яңа Гасыр каналы. Бүген Рөстәм Миңнеханов Владимир Путинның Татарстандагы сайлау алды штабы вәкилләре һәм аның ышанычлы затлары белән аралашты. Очрашуда Татарстан дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев катнаша. Ул шулай ук президентның республикада ышанычлы вәкиле булачагын игълан итте һәм моңа бәйле эшчәнлек алып барачагын да җиткерде. Илнең төп сәяси вакыйгасына кадәр 2 ай вакыт калып бара. Татарстанда сайлау тыныч узсын, читтән тыкшынулар булмасын дип, тотрыклылыкны саклау өчен барлык чараларда күрелде Рөстәм Миңнеханов. Все мы знаем, что избирательная кампания проводится в условиях серьезных внешних вызовов и специальной военной операции. И, конечно же, огромные усилия прилагают наши оппоненты, западные страны, повлиять на ход выборов. Но я заверяю, что в нашей республике Татарстан будут приняты все меры, чтобы исключить вероятность дестабилизации обстановки и вмешательства в выборы. Көнбатыш илләренең көчле басымына карамастан, республика 2023 елга билгеләнгән барлык планнарында үтәде. Бүтән объектлар үз вакытында кулланылышка тапшырылды. Бу эшләр федераль үзәктән зур ярдәм хисабына башкарыла, ди Рөстәм Миңнеханов. Бүген илнең казанышлары турында мисаллар китереп сөйләү мөһим, халык белән һәр вакыт тыгыз элемтәдә булу зарур диелде очрашуда. Лучшие кандидатуры, как которые мы имеем, этим надо дорожить. Такого не найти. Наш кандидат лучше. Проверенный. Ну, да. Вся страна проверенный. Нет, да. На самом деле это же и на Западе же это признают. Другой кандидатуры, по крайней мере, я точно не вижу. Мин Владимир Путиннан кала башка кандидатны күз алдына китермим. Хәрбиләр аңа бик ышана. Владимир Путин алар өчен көчле лидер. Мы чувствуем заботу и поддержку. Без федераль ярдәмендә җирле хакимияттән теләктәшлекне тойып яшибез. Минем өчен бу командада булу зур дәрәҗә һәм горурлык. Владимир Путин безнең өчен бердәм кандидат. В составе инициативной группы. Бүгенге Россиянең үзәк сайлау комиссиясендә президентлыкка 3 кандидат теркәлгән. КПРФтан Николай Харитонов, Новые люди партиясеннән Владислав Дованков, ЛДПРдан Леонид Слуцкий. Хәзер алар халык белән очраша. Бүген Николай Харитонов Хабаровск районына барган. Монда ул Волочаев берлеше мемориаль комплексына килә. Ябылып торган әлеге музейны кабат эшләтеп җибәргәннәр. Владислав Дованков Мәскәү өлкәсендәге приют эшчәнлеге белән танышкан. Биредә хаски тукымлы этләрне терлекләндерәләр. Леонид Слуцкий узган атнада Әстерхан өлкәсенә барган. Ул андагы Лотос суднолар төзелеше заводын һәм балыкчылык хуҗалыгы институтында карый. Бүген Казанда Татарстанның иҗтимагый палатасы белән республиканың коммерцияле булмаган оешмалары арасында хезмәттәшлек турында килешү имзаланды. Аларның вәкилләре сайлау вакытында участокларда күзәтүчеләр булып эшләячәк. Моның өчен аларны укытырга җыйналар. Бүген коммерцияле булмаган 13 оешма белән килешүдә төзелгән. Алар быел март аенда Россия президенты сайлавыннан башлап берничә тавыш бирү кампаниясе дәвамында эшләячәк. Республикада Татарстан казанышлары республикасы дигән автобус марафоны бара. Катнашу
катнашучылар икенче тукталышны Кукмарада ясады. Мәдәният йорты фойесында оештырылган фотокүргәзмәдә район, республика һәм Россиянең төрле тармакларындагы казанышлары урын алган. Дәүләт советы депутаты Римма Ратникова илкүләм проектлар турында сөйләде. Әлеге программалар тормышыбызны үзгәртә һәм аның нәтиҗәсенә бәяне халкыбыз бирә диде ул. Министр Марат Жаббаров авыл хуҗалыгы буенча күрсәтелә торган ярдәм турында мәгълүмат җиткерә. Соңгы 5 елда республикада агро-стартап программасы буенча фермер хуҗалыкларында 500-гә якын эш урыны булдырылган. Грантлар ярдәмендә мөгезле ретерлек атлар, кош-корт санында арттыралар. Министр Кукмараның авыл хуҗалыгы тармагындагы барлык программаларда актив катнашуын билгеләп үтте. Автобус марафоны 1 мартка кадәр 29 район аша үтәчәк. Бүген Росгвардияның Татарстан буенча идарәсендә узган елга йомгак ясадылар. Утырышны премьер Алексей Песошин алып барды. Узган ел махсус бүлек хезмәткәрләре хәрби һөнәри бурычын үтәргә 700 тапкыр чыккан. Безнең республикада да чит өлкәләрдә дә эшлиләр. Җинаять кылуда гаепләнгән 147 кешене тоткарлыйлар. Ведомстводан тыш сак бүлеге 15 меңнән артык объектны саклаган. Росгвардия хезмәткәрләре корал әйләнеше белән бәйле хукук бузуларны ачыклый. 2 меңнән артык физик һәм юридик затны административ җаваплылыкка тартканнар. Росгвардияның Татарстан буенча идарәсе эш нәтиҗәсе буенча Идел буе округында 1нче урында тора. Алексей Песошин шәхси сак хезмәт өлкәсендәге эшне дәвам итәргә, аерым игътибарны мәгариф оешмаларында иминлекне саклауга юнәлдерергә дә кушты. Шулай ук президент сайлавы һәм халыкара вакыйгаларны тиешле дәрәҗәдә уздырырга кирәк диде. Ярчалыдан КАМАЗ оешмасында эшләүче Гайфуллин Сафиннар династиясе Татарстанны Мәскәүдә тәкъдим итәчәк. Алар гаилә елы уңайыннан оештырылучы якыннар, яратканнар дип аталган Бөтен Россия форумында катнаша. Конкурста төрле оешма һәм предприятиеләрнең казанышларын, аларда хезмәт куючы гаиләләрнең уңышлары аша күрсәтәләр. Бу Россия үсешенә зур өлеш кертүче меңләгән кеше. Форум 19 гыйнвардан 23-нә кадәр ВДНХда Россия халыкара күргәзмәсендә узачак. Мәскәүгә юл тотканчы автоколадагы гаилә белән без дә очраштык. Гайфуллин Сафиннар гаиләсе Мәскәүдә чыгыш ясаячак иҗади номерларын кабатлый. Аларның бер туганнары гармунчы, чыгышларына аның җитәкчелегендә әзерләнәләр. Гармунга өйрәндем, беләкәй чактан ук. Нотасы үдем, генә өйрәндем. Татар көйләрен. Гайфуллин Сафиннар нәселенең гомуми эш стажы 279 ел, династияның хезмәт тарихы 1981 елдан санала. Гаилә башлыгы Рәүдәт Сафин шул вакытта КАМАЗга эшкә килгән. Аның хатыны Сәгыйдә ханым да 25 елдан артык шушы оешманың ремонт инструменталь заводында хезмәт куя. Безнең гаилә зур, 4 анагыбыз бар. Камилә, Зәлия, Самат, Айрат. Алар да бик тату. Biz nindi saman tuyllarda, nindi oyunlar var, kaydan parklarda yürüyüz. Tabiatка чыгабыз, балалар безнең белән бакчада безгә булышалар. Әлеге зур һәм күпләргә үрнәк гаиләнең һәр әгъзасы диярлек КАМАЗда хезмәт куя. Мине принимать иттеләр фрезеровщиком первого разряда. Но без укыдык инде. Аннан второй разряд бирделәр. Анда 1979-га чаклы цех изготовления штамп ташладым. Гайфуллин Сафиннар Мәскәүдәге конкурста гаиләләрендәге күркәм гадәтләрне, йолаларны ил күләмендә танытачаклар. Бу идея белән беренче булып Гөлнара Гайфуллина янып йөри башлый. Одним словом, мы дружные. Бер сүз белән әйткәндә, без бик дус, тату гаилә, шигарыбыз бер, һәр вакыт алга барырга. Шуңа күрә конкурста да җиңеп, беренчелекне яулап кайтырбыз дип уйлыйм. Алга. У нас все получится. Якыннар яратканнар фестивале 19 гыйнвардан 23-нә кадәр Россия халыкара күргәзмә форумында уза. Татарстанның данлыклы династиясе анда үзләренең чәк-чәк пешерү сере белән дә уртаклашачак. Инзилә Хөсәйнова, Лилия Гатина, Яңа Гасыр каналы. Бүгенге шундый хәбәрләр иде. Барыгызга да уңышлар телибез. Сау сәламәт булыгыз. Игътибар! 9 февральдан 18-нә кадәр Казанның 12 концертлар залында Унча Таш эстрада театры безнең җай исемле өр-яңа тамашасын күрсәтә. Рәхим итегез. Калма бүреп килмичә. Тамаша быел безнеңчә. Көрәш сезоны ачыла. Бай тарихлы, дәрәҗәле бәйге. Герой шагыйрь Муса Җәлил истәлегенә Ватаным Татарстан газетасы гамәлгә куйган ярышка рәхим итегез.
Золотая устрица поддержит ваше мужское здоровье, хорошее настроение и уверенность в себе. Золотая устрица. Капсулы мужской силы. Решайтесь на большее. В Эксид-центре РРТ премиальные внедорожники Эксид с преимуществом до 1 миллиона 30 тысяч рублей. Комплект зимних шин в подарок. Подробности в Эксид-центре РРТ 207-2080. Только 2 дня. 17 и 18 января. На все зубные пасты скидка 40%. В магазинах «Улыбка радуги». А вы готовы к новогодним застольям? Скидка до 24% на проверку ЖКТ и море других подарков в Гемотест. Сыр плавленый Хохланд 189,90. Это победа. Требуются сотрудники на прием и распределение товара на складском комплексе Wildberries. Опыт работы не требуется, мы всему вас научим. Скачай приложение WB Job, заполни анкету и выбери удобное место работы. Ждем тебя в нашей команде. На предприятии «Челны Кировец» полностью переберут ваш трактор, заменят износившиеся узлы и агрегаты. Предприятие «Челны Кировец» легендарному трактору вторую жизнь. Что будешь готовить? Сегодня ничего. Я закажу свежеприготовленную халяль-еду в Суши-Шок. Суши-Шок? Да, там вкуснейшая пицца, суши и роллы с доставкой до дома. И ты скорее звони в Суши-Шок. Это вы подключились к спутниковому ТВ, телекарта по акции «Умножаем на 10» и сразу получили на счет в 10 раз больше первого платежа. И никаких фокусов. О телекарте и акции «Умножаем на 10» вы всегда узнаете на телекарта.тв. Подключай, в 10 раз больше получай. Исәнмесез, сезнең белән студияда мин Рәуф Шакиров. Татарстанда киләсе тәүлектә һава торышы үзгәрәчәк. Явым-төшем кими, температура төшә. Ә хәзер тулырак. Бары тик гыйнвар ахырына кадәр генә Данил Мастерда үзегез теләгән корпус җиһазына 20% ташлама белән заказ бирегез. Яңа, сезнең размерлар белән эшләнелгән кухня яки шкаф күпе турында хыялланасыз икән, иртәгә калдырмагыз. Бүген үк шалтыратыгыз. Казандагы телефон 267-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча, Орча, Кукмара һәм Биектауда аязучан болытлы. Бераз кар фаразлана. Көндез температура 12-14, төнлә 14-19 градус салкын. Апас, Кайбыш һәм Кама тамагында температура көндез 12-14, төнлә 13-16 градус салкын. Монда да бераз кар. Нурлат, Аксубай, Мамадышта да бераз явым-төшем фаразлана. Аязучан болытлы булачак. Температура көндез 11-13, төнлә 17-18 градус салкын. Түбән Кама, Әгерҗе һәм Сарманда алмашынучан болытлы. Урыны белән кар. Көндез 11-12, төнлә 17-19 градус салкын. Азнакай, Леногорск һәм Бөгелмәдә дә аязучан болытлы. Көндез 11-12, төнлә 16-18 градус салкын. Республиканың туристик шәһәрләрендә дә температура төшә. Зиядә болытлы, аз гына кар. Температура көндез -13, төнлә -15 градус. Болгарда көндез -13 градус, төнлә 15 градус салкын. Монда алмашынучан болытлы, явым-төшемсез. Алабугада кар. Көндез температура 11, төнлә 17 градус. Санчи. Бүтін организмның эшчәнлегенә уңай йогынты ясый, энергия бирә, йокыны яхшырта, баш авыртуларын, хроник аруны бетерә, кәефне күтәрә. Санчиның файдасы гасырлар белән сыналган. Юкка гына аның Кытай медицинасының хәзинәсе димиләр. Яхшы яңалык. Бары тик 2024 елның 19 һәм 20 гыйнвар көннәрендә генә Фармлет даруханәләрендә санчига 20% ташлама. Телефон 8-927-236-71-75. Сайт sanchi.rf. Казанда бераз салкын айта. Көндез температура -12, төнлә -15 градус. Атмосфера басымы төркемеш бағанасын 759 мм тәшкил итә. Жел бераз басыла. Ул көньяк көнбатыштан секундына 2 метрдан артык тизлек белән исәчәк. Дымлылык 76%. Җирнең магнит кыры тыныч. Әлегә менә шулар. Сезнең белән студияда мин, Рәуф Шакиров иде. Безнең белән калыгыз.